кешеләрегез беркайчан да яныгыздан китмәсен. Пусть ваши близкие люди всегда будут рядом с вами. Сейчас я называю это блок старых любимых песен. Собственно, то, с чего мы все начинали.
спасибо. Это на самом деле не народная песня, это музыка Мансура Музафарова и слова Мусы Джалиля. Это вот то, как мы видим эту песню, вот была предыдущая. А сейчас татарская народная песня «Уф, Ерайгам». Если вы зимой катались на катке, на коньках, вы там тоже пели. Я рада, что нравится. Рахмат Бигзур. Давайте последнюю споем от Укуала, Рождественный, конечно, на όλη программу. Айдекс, очень притавка в нашей руке. 45-50 секунд. Jırla jırla diveyte sessiz gelin dijur kirek. Jırla jırla diveyte sessiz gelin dijur kirek. Ey siz gelin dijur kirek. Sizning olada jır olsam tuğaştırı kirek. Oy joni voy jonay siz gelin dijur kirek.
Айдар Закиров, Ренат Исмаилов, Алмаз Асхадуллин, Зарин Вильданович, Крактор. Бигзур рахмат Зарина һәм шикләве төркеме. Зарина гомумән безне сәхнәгә чыгармакчы булды, әйме? Зарина өч тапкыр. Безне куып чыгарды. Зарина истә калачак 3 тапкыр сәхнәдән китмәде. Шундый аның кушаматы булачак. Ну как вам понравилось? Миңа да бик ошады. Раз такой Чума, фидбэк, раз беләсең, такой нинди фишкасы бар моның. Зарина ул Башкортстан ягыннан. Андый кешеләр бездә күп, менә мин карыйм монда Алмаз басып тора. Безнең гел кунак ул Уфадан килгән. Имә монда менә кешеләргә карыйм. Күп кешеләр Башкортстан ягыннан безгә күчеп киләләр һәм мәдәниятне шулай баеталар. Аллаға шükür, Аллаға шükür. Раз тебе понравилось, самое время, я думаю, как раз таки про организаторов сказать. Yummy Music — это единственный независимый татарский лейбл, который издает рок-группы, продюсирует хип-хоп проекты, переосмысливает классику, фольклор в акустике и переводит всю современную музыку на язык Тукая и Дартменда. Мы за живую музыку вне форматов и стереотипов. Это про нас пишут. А что, так можно было? Һәм өстәп әйтәсем килә, Yummy Music турында күп сөйлибез, имә, һәм аның әйдәп баручы кешесе, аның башлыгы бар, ул да булса Ильяс Гафаров. Аны bilmeyen kişi yoktur, әйме? Чопан, юк, мин ойлыйм, без синең белән генә беләбез моны сәхнәдә. Һәм дөресен әйткәндә, Каткультфест ул Ильяс Гафаровның туйы кебек. Ул бөтен җирдә йөгереп йөри, бөтенесен җайлый. Bütün sağlıklı buyu. Бөтен кешеләр күңел ача. Аңа респект бирәбез, чөнки ул күп еллар буена менә шушы альтернатив татар музыкасы дип без йөртә идек инде аны. Аңа ышана иде ул, ярдәм итә һәм әле дә дәвам итә. Также, кроме нашей программы, очень много у нас сегодня мероприятий проходит. Один из них. Казанский центр Прометей представит обширную программу по медиа-арту, включающую кинопоказы, музыкальные выступления и образовательную часть. Также это светомузыкальные, документальные фильмы, лекции, выступления композиторов, выступления ансамблей. Также в течение всего дня на 3-м этаже центра Эрмитаж Казань будет работать библиотека коллекции Прометея и выставка инсталляций. О каких инсталляциях сейчас скажет Табрис? Әйе, менә бик кызык итеп татарча язылган Эрмитаж музейын беләсез бит инде, шулай бит? Беләсезме? Аллага шөкер, менә эш кеше белә. Менә ул моннан чыкканда уң якта күрәсез, зур итеп Эрмитаж дип язылган. Шуның 3-нче этажында күп кенә инсталляциялар. Мин аның исемнәрен укып китәм, хәтта исемнәре дә бик кызык. Төзекләндерелгән, димәк, восстановленный, Гидани һәйкәле. Төзекләндерелгән, игътибар. Пианинода уйнаган телевизор электрон инсталляциясе. Дулкыннар һәм квант киносы инсталляцияләре. Һәм хаус бармаклары һәм контроль арт объекты. Менә мин моны әйттем ни, әйтмәдем ни, кеше барыбер моны нәрсә икән күз алдына да китерә алмый. Барып үз күзләреңә күрергә кирәк. Прометей турында ике генә сүз әйтәм. Дөресен әйткәндә, Казанда менә заманча сәнгатьне күп җирдә юк ул. Юк дәрәҗәсендә Казанда. Һәм Прометей ул күптәннән традициялары булган ут һәм тавыш кулланып, шундый яңа инсталляциялар булдыручы бер төркем берләшмә. Хәзер яшьләр аны үз кулына алып, яңадан яңа әйберләр иҗат итәләр. Вау! Вау! Әйдә, күчик безнең киләсе музыкаль Төркемгә. әйе. Лидер группы Алканат. Хәзер шул тавышлар булырга тиеш иде. Алканат! Мин кичкенә чакта тик руки вверх тыңламый, мин Алканат тыңлыйдым. Лидер группы Алканат, покоривший в свое время публику миксом оперного вокала и мелодичного хард-рока, возвращается с новой живой программой, созданной вместе с супругой. Артур Исламов, Әйе. һәм аның тормыш иптәше Эльза Заяли. Олега, пока у нас готовятся музыканты, мы хотели бы пригласить Артура, чтобы он немного рассказал о своих новшествах, как у них концерт. Так что приглашаем Артура на сцену. Артур, салям. Чопан, син алдаладың инде, руки вверх тыңламадым, Алканат тыңладым дип. Дөресен әйткәндә, руки вверхны да тыңлаган иде ул, име? Хәйләкәр Казан, дуслар, исәнмесез? Ассаламу алейкум барыгызга да. Республика бәйрәме белән, шулай Казан көне белән барыгызны да тәбриклим. Мин дә бик тә рәхәтләнеп, каваттан сезнең каршыга кайтырга кайтам һәм рәхәтләнеп сезгә бүген үзебезнең яңа программабызны тапшырырга хәзер
birinchi Artur, bu narsa, bu yangi ovqanat turkumi va narsa. Yangi qanat turkumi tugil, bu bizning yangi proyektimiz. Bunda ko'rasiz endi yangi muzikantlar, yangi sostav. Siz bek ko'p. Albatta, men hali bu yigitlar bilan o'zimda ko'pdan to'g'rigan tanishdim. Chunki har bir bu proyektda g'ana tugil, o'zingiz bilasiz, menda opera dunyosida da shunga opera dunyosida bo'lsam da totar shirin bir qashimda tashlamayman, ham tashlamayapman. Hem sizning uchun mana bitta to'lgina yangi proyekt barliqqa keldi. Shusha o'yinda men ijodimni tashlamadim. Xonanda izlanuvda, xonanda narsadir zarur aziz xalqim uchun yangi ishlar ijod tashkilot. Artur, siz hazırlaysiz albom. Biz har vaqtda hazırlaymiz albom. Alaning so'zlar avtori sir bo'lib qolsin. Sir bo'lib qolsin. Oysa ansin so'roq biz aytamiz. Men yozmadim, men qaraman. Yo'qmi? Yo'q. Do'stlar, bizning 15 noyabrda Abdulla To'ka ismidagi Qozon filharmoniyasida eng birinchi ko'mak konsertimiz bo'ladi. Bu Artur Islamov ham Elza Zairining bir sulishda ismli yangi konsert programmasi. U bizning bo'lajak albatta borti tiri tovush, yangi orkestr, yangi format. Bu endi bizning bunga sostav kishi sostav direktori bo'ladi. Siz orkestr bilan ishlashasiz. Albatta, unda bu zo'r darajada konsert ham endi u Teritovosh zo'r orkestr bilan bo'lajak. Demak, menim ani tug'an kunimda 15 noyabr esda qoldirg'iz konsertlari. Yari, sizga so'z Artur Islamov, Elza Zairi hamalarning band. Sizga so'z. Birazgina texnik pauza do'stlar. Keyflar nechek? Qizdiramizmi asrak? Gittik. Birgalab shirlaymiz. Ey bu seyir yazmış kişe 16 bugün 60 Tiz ukalatırmış kitabı Nige yaşlıklarının anlayımız kadirlerin Şol kitapta uzgaş ortanır Paylarga ilse de ömür yazmışlarım Tuğanlarım benim kanımda Eski surette şu kışkene malay Yılmaya en iyisi yanında Enkeylerinin yaşağında Yüz 67 zatını alıp satılaşmış Jiktim min kaput astına Dik sağınamın haman alma şu aratta Şapkanım ider yarından Baylarga
Kıvançlı Miyasta yigitleri. Şişmeler çığladı, sandığa çırladı. Min izledim koklık şiitlerde. Dik olga dik aldı, ömür boyu bakım. Durgan erkeminin gözlerinde. Baylarga ilse de ömür yazmışlarım. Tuğanlarım benim kanımda. Eski surette şul keşkine var. Yılmaya en iyisi yanında. Erkeklerinin yaşlarında. Eski surette şul keşkine var. Yılmaya en iyisi yanında. Erkeklerinin yaş şağında. Zor rahmat! Aferin! Нашылай бірге жырлап отыруларың шүкір рахмет. Достар, әлбәттә язма жырын инде күпләрегез белә. Бу инде безнең алканат. Вакытында әле Салават белән бергә, Салават Зәкиш белән бергә иҗат ителгән, Салават Зәкиш махсус аның өчен иҗат ителгән җыр иде. Алдагы җырымны сезгә бу өр-яңа җыр булачак. Моннан biz indi күптән түгел генә дустым, танылган шагыйрь Рузаль Мухаммедшин белән яңа җырлар ишетергә тотындык күптән түгел генә. Менә шушы яңа проект турында әйтеп киттем. Рузаль белән бергә эшлибез. Һәм сезгә яңа җыр исеме дә бик кызык. Аспирин дип атала. Көе үземнеке Рузаль Мухаммедшин сүзләре. Киттек. Aspirin. Salkın tiderdim mi yadam yıkırıp aşu bilen laş siyune tükürüp hepsin yegerip yanımdan uzganda miniktir kaman özümne kızganam anlamıysan mı kammese bir gonsat eğer sütten aspirin tapmasak benim yüreğim dürlebrek yanaşak hem bu overum en gerek bulaşak anlamıysan mı kammese bir gonsat eğer sütten aspirin tapmasak benim yüreğim dürlebrek yanaşak hem bu overum en gerek bulaşak salkın idimsin min seni öpkende salkım suluşun adaştı öpkende hisleri yeri mut bulup doyuldum emin alırım kuşakka yığıldım anlamıysan mı kammese bir gansat eğer sütten aspirin tapmasak benim yüreğim dürlebrek yanaşak hem bu overum en gerek bulaşak anlamıysan
Yaşılmış ol, gazaplı bu gazap. Eğer biz tizrek aspirin tapmasak, yürek şirene gülügep kalaşak. Hem bu ağır o mengelek bulaşak. Yürek şirene gülügep kalaşak. Hem bu ağır o mengelek bulaşak. Zo'r rahmat. Rahmat do'stlar. Zo'r rahmat. Mana shunday yangi jurlar. Ham endi shulayroq yangi jur taqdim etamiz. Men endi ko'p shi'rlar o'qib, jurlar uchun nindi tekstlar bor ekan deb izlanirga yaratam. Birsinde buna bizning Tatariston bibliotekasına borib, o'zimga tekstlar izlagan chaqda Renat Abixarisning bir matrug'ini teksti kelib chiqdi. Do'stim, bugun bizning bilan bunda do'stlar, bizning mening yaqin do'stim, tanilgan kompozitorimiz, Tataristonning hargi bugungi kunda g'ururligi, bizning g'ururligimiz İlyas Kamal bizning bilan. Edagiz alqishlaylik. İlyas do'stim, shu tekstga jir yozib berdi. Hozir biz uni sizga ko'rsatamiz. Renat Haris so'zlarini yozilgan İlyas Kamal muzikasi Suyib tuymagan yurak deb ataladi. Senin tolu betetin var, balkısın koyaş bulur, emin yaktı durmuşuna, montulu gözü bulur, nigamine gazaplısın, sina dağın girek, bilesin iş var baylığım, suyup duymagan yürek. Yaşını dumalasam, canımı soğuk öter, lakin bir günde mumarga sızlanmaz minnet biter, nigamine gazaplısın, sina dağın girek, bilesin iş var baylığım, suyup duymagan yürek.
İlyas Камал! Зор рахмат, Ильяс. Елхамың бір қашанда күймесін шындай матур жырлар білән. Біздің халқыбызны, бізді жыршыларны бойтырға yazсын. Достар, әлбәттә, біз енді бүгін кішкене генә программа әзірләдік. Зор программаны, әлбәттә, сіз 15 ноябрьдә біздің күмәк концертымызда тыңлай аласыз. Шуның өчен исегездә калдырыгыз, 15 ноябрьдә Казан филармониясында сезне барыгызны көтеп калабыз. Хәзер мин сәхнәгә чакырам. Кабатланмас, искиткеч Эльза Заяри! Хәйрле кичләр, Казан! Бәйрәм белән сезне. Мизгелләр ага, көн якка таба, яңа туган яз килә дөньяга. Аның пөхтәлеге назлы күзләреңне, бу бәхетемә ышанмыйм һаман. Бар җиһандағы якты йолдызларны сиңа бүләк итә алам. Әмма аларның хәтта иң яктылары тиңләшәлмәс сиңа минем шәһәр кояшым. Bu seyir dünyada beni sabır bala, senin kışağın beni kıtkara, min vəxtə birəm, məngü senin bilən, bəlür suyuna saxlarga qalam. Var cihandağı muңлы avazlarını сиңа бүләк итә алам. Әмма аларның хәтта иң моңлылары тиңләшәлмәс сиңа минем шәхси Şayap koşarım asina Buna gide oğlum Var cihanları Muğlu ovazlarını Sina buna gide oğlum Emme oğlarım Kətləyin muğlaları Dinləşərməz sina Benim şəxsi Эльза Заяри! Артур Исламов! Зор Рәхмәт! рәхмәт, дуслар, зор рәхмәт. Салқынмы? Жылынамызмы? Хәзер біраз бейіп алабыз, дуслар. Сезнең игътибарыгызга хәзер шулай ук өр-яңа җыр безнең Казан көнендә Казанга багышлап җыр җырламыйча булмый. Шуның өчен сезнең каршыда сезгә тагын таныштырып үтәм. Яшь композиторыбыз Миләүшә Хәйруллина. Сезгә Миләүшәнең күптән түгел генә махсус безнең өчен иҗатылган җырын тәкъдим итәбез. Гөлүсә Батталова сүзләренә, Гөлүсә Батталова, Миләүшә Хәйруллина, Казан.
Birgelep biyip alamız hazır. Keliştik mi? Beyimiz mi? Yok. Yok beyimiz yara jırlamayı mısınlaysa gittik biz. Biz biyibiz. Taşlarında izler kalar, güneşli yaşlıkken leziz kalar. Yollar sima bir şen yakan, şanlı tarifinde sevim yakan, tarifinde sevim yakan. Yaşaysın kugumuzda, sen balkısın tıngı kugumuzda. Örgülükler, kaderlerge, yazılmasın bizden takdirlerge, yazılmasın takdirlerge. Şiirlerinin jıllısı da, hislerinin ılısı da, yüksima kazan. Yüreknin yaktıları, dileknin yakşıları, tiksine kazan. Kazan, nakıttır abidre kazan. Yaşayan nesinde kazan. Dünya turan ateşlerden, yaktı uylu kişilerden. Kazan. Sinem ruhtan bizge düşken, biz bitinem candan özgür düşken. Sen bağlarım, sen derya, sinem jırga deryası ya, sinem jırga deryası ya. Her yürekli öz kazanı, öz dığası, öz kazanı. Yürgen öz yolları, yaşa kazan fazla uç yukarı. Yaşa kazan uç yolları. Şiirlerinin jıllısı da, hislerinin ılısı da, yüksima kazan. Yüreknin yaktıları, dileknin yakşıları, yüksima kazan. Kazan, nakıttır abidre kazan. Yaşayan nesinde kazan. Dünya turan ateşlerden, yaktı uylu kişilerden. Kazan, yazmışlar böyle kazan. Yaşayın nesinde kazan. Dünya turan ateşlerden, yaktı uylu kişilerden. Kazan. Kazan.
Артур Исламов. Эльза Заяри. Милюша Хайруллина. Злачное место ансамбля. Әфәриликләр, зур рәхмәт дуслар. 15 ноябрьдә күрешкәнгә кадәр. Көтәбез сезне бәйрәм белән. Бәйрәм белән дуслар. Артур Исламов хам Эльза Заяри. Вот эта энергетика была. Ух, прям Әйе. согрелись даже быстренько. Мен Ну, а ойладым, мен білесің, қоядыр шондай мюзиклдан дейді. Шондай хис туған еді. Но мы продолжаем с Табрисом делать свое дело, говорить об организаторах, которые подарили нам этот великолепный, прекрасный праздник. Один из них – это Всемирный форум татарской молодежи, который объединяет и координирует более 100 молодежных, общественных, религиозных и культурных организаций по всему миру. Әйе, яшьләр форум ол шондай ғәләмәт яхшы ұйышма. Аның бик күп проектлары бар. Мен инде кем беренче өлештән бирле утыра. Бармы шундайлар? Бар, күрәм. Мен берничә кеше менә экстремаллар алар 3 сәгать, 4 сәгать монда утыралар, китмиләр. Bu senin fanatların Təbriz. Onlara konsert de gerekmiyor. Təbriz kine söylesin. Алар рәдиф, кайчан рәдиф, расписание белмиләр утыралар. Һәм платформаның күп кенә проектлары бар. Менә Акыл фабрикасы, Җәдид фест, Пешчән базары, Мин татарча яшәм. Менә аларны җыйсагыз, шундый кызыклы берләшмәгә килеп эләгәсез дөньяга. Һәм әйтергә кирәк, без бер мәйданчыкны онытканбыз, ә ул бик тә мөһим. Да, в год театра, особенно этой сцене, мы уделили большое внимание. И, может, ты расскажешь, какие программы там? Әйе, театр, гомумән мин үзем театрал, бик яратам театрны. Татарда теге алга киткән сәнгать юнәлеше ул театр. Һәм мәсәлән, сәгать 6-да башланачак Минзәлә театрының Салкын кын дигән спектакле, аны Якутиядан килгән Сергей Потапов дигән режиссер бар, Чулпан. Аны атыйлар Якутский Тарантино, чөнки аның спектакльләрендә бик күп кан анда, символлар, шундый аталар анда. Ди Каприо белән Брэд Питт та булмыйлар монда? Әйе, Тарантино булалар. соңгы фильмыннан соң әйтә. Булалар, әйе. Тимәк, мин анда булачакмын. Яхшы, ярый, аңлашылды. Һәм нәрсә белән тагын, Салкын кынның хореографы Нурбәк иде, Нурбәк Батулла. Һәм киләсе спектакльдә аның белән бәйле, ул Әлиф спектакле. 9-да, кичке 9-да булачак. Әйе, сен турында ишеткән бармы? Әлбәттә, мин аны күргән дә бар. Шуңа күрә. Елаган да бар. Әлбәттә, Менә кем әле күрмәгән, чынлап та бу мөмкинлекне ышкындырмагыз, сәгать 9-да Әлиф спектакле була, менә Кул Шәриф астында урнашкан аларның сәхнәсе. А давай я скажу про следующих исполнителей. Менә бу алтын малай кем ул? Чулпан. В 2015 году он записал альбом «Тамгалар» с 18 музыкантами из 3 стран. Потом «Эмет станцияса». Там уже было 20 артистов. А сейчас всего с 5 собрал романтический политический диск «Голия Бану». Дибаталаның яңа альбомы. Һәм гомумән без Рәдиф белән дуслар, шуңа күрә мин сезгә бер инсайт сөйлим. Ничек без аның белән аның иҗаты белән мин таныштым. Иң беренче мин ишеткән идем җырын «Некуда идти после 30». Аның татар варианты да бар. Как раз миңа 30 яшь тулган вакыт иде. Кая барырга җитсәң 30-га дип атала. Һәм мин уйлыйм, Рәдиф как раз безнең кебек 30 яшьлекләр өчен яза ул җырларны. Чөнки мин беләсезме кая бар? Аларның шундый контактида үзара гына сөйләшә торган группа белән яңа альбом турында. Группа бар. Шундан мин генә өстәлгән кырыйдан теге группада булмаган кеше. Һәм мин күзәтеп барам аларның черновикларын. Независимый эксперт. Һәм анда бар хит, шулай 30 яшьлекләр өчен «Китмә Казаннан» дип атала ул. Мин шәхсән аны бик яратам, чөнки мин уйлыйм, күп кешеләрне менә 30-га җиткәч каядыр тайпыла күңел, шулай каядыр китәсе килә, нәрсәдер үзгәртәсе килә. Һәм шул җырны тыңлыйсың, һәм Казаннан китеп булмый. Ул ничектер менә сине кадаклар белән беркетеп куя Казанга. Син сөйләгән хәтта синең 2 яшьлек кызың Рәдифнең фанаткасы. Аның җырларын тыңлап йокыга китәм әле. Юк, Рәдиф кайвакыт безнең өйдә репетиция ясый, шуңа күрә шулай. Менә Рәдиф турында тагын нәрсә әйтеп була. Тиздән 3нче альбомы көтелә. Мин аны шәхсән көтәм, чөнки бу альбомда уйлап кара, Рәдиф инде ул шундый попса уйнамый, шулай бит. Ләкин анда минемчә 3 хит ким дигәндә бар, һәм хәтта бер җыр миңа багышланган.
Men o'zgan yilni avariyaga qilayotgan edim mashinada. Ham Radif u bek yengil tekstlar o'ylab chiqara, shulay deyman. Ham men anga söyledim endi, mana Radif, представляешь, bora edim, berildim, qishqal, anda isam qoldiq, mashina janshilgan, shunday shok holida söylegan edim. Ham u nechikdir sinxronizировался menim bilan. Ham shunga bag'ishlab jirda yozgan. Balki u ana bugun boshqarar. Но сен Радифтерда ғыммен бек ұзақ сөйлей аласың, сіздің бірін достылар. Тегі мен алғанда сөйлей алмайм. Мен шындығына айта аламын, Радиф бек уникаль артист. Бек өзіншәліклі артист. Һәм сіз әзір ме ғыммен аны қаршы алырға? Әзір. Бәй edessin. Kimdir mine ümitlerine nihayet min yılına şakman deyip şimdi bunda şın rock var. Yarı vakitini sözmeybiz. Radif'nin özüne söz karşı alamız. Қаршы алыңыз Радиф Кашапов. Сіз, здравствуйте. Вы там вообще есть? Сіз бар ма анда? Сіздің үшін, конечно, дұрыс қызғаныш. Сіз білмейсіз, насколько күткенін. Барабандарда біздің кіші Мұрат Қожаұлынан Тимур, бас-гитарада біздің яғын бас-гитаристі біз Саша Абылаев, оның іші екінші концерт бұл, Шонқыр Дулқылана. Клавишада Байрут Акшина, һәм скрипкада Регина Ибрахимова, һәм біз бір 120 минуттан соң башлаймыз. Біз бүгін, мен көп сөз сөйлемейм, мен чүнки Артур Исламов түгіл. Артур Исламов бақытын айын. Екі Артур Исламов болса, бір күтішқа шейбер болса. Біздің жырлар альбомға кірген Галиябан есімлі альбом. Мен баштайын олағайным отарға Фанзелия. Әнінің құрметіне анар әне айтты, олым не надо менің есімім турында yazılған альбом. Шоқа мен әби құрметіне атадым Галиябану. Чүнки Девани енді бір нәрсе деді алмай қаршы. Бик символик исем. Һәм ул ала берса сентябрь аенда чыгачак. Слышишь, Тимур, да? Тимур, и что, плейбэк 23 канал. Айдегі салқышылық Тимур Милюковқа. Отанда бошына барыңыз, пожалуйста. Отанда Қытай Тимур Милюков. Ол екінші күн бойы мұнда отыра. Вот сізге салқын біраз, да? Ал 2 күн шылай отыра мұнда. Бәлки бек татар музыкасын ярақатты ярата білмеймін. Ейсе бек көп ақша төлеген нәрстер.
Жырның исеме Без кошлар, юнсыз кошлар. Икенче. Kuşlar, kokular, kırlı ağaçlar, akşalar, damtımlar, havrilar, ilhamlar, bez kuşlar, yüksek kuşlar, var biz. Başlar kesilgen Turaladık başlar sabırlıkka daşlamalar Рахмет. Келесі жердің үшін мәселе тәскелі, анда инфоцентр бар, Спасский башнясында, анда футболка таптым, анда zaman кетме қазаннан орамыңда яңа асфальт салдылар. Демек біз сатылдық уже дейхе. Жердің исеме кетме қазаннан. Uramda yana asfalt saldılar. Gitme hazandan. Karlar nihayet kuzgaldılar. Gitme hazandan. Ahiretlerde şıksız tanılık. Gitme hazandan. Başkalada karanlık mende. Sabırlık şekerleri kuzum. İşin sıramayım şeker. Sine yuksana şeker. Sine yuksana. Şaldırata pandar yazar. Şaldırata pandar yazar. Şeyin ağlaydı matuzda.
Жырның исеме Караңгылык. Тәбрис анда күп сүз әйткән иде, ул җырда үлсте.
Мен айтам, мен электр бере микрофоннан. Микрофон мен öğretmen. Жырдын исиме ким Казандан yolлаган, шул Казанда яшаган. Поршеда Ильшат Аминов вторая, нәрсе алмаған мен бұл. Білмеймін. Келесі жырның ісімі яз келді. Вот и кто считает, что он ментально 16+, как бы может остаться, как бы остальные под ваши... То есть я предупреждаю сразу. Просто мен айтылар, нешек сен рәдейіп, шындай жырлар, башқа арасы нешегінде ол. Шындай сөздер. Аның исеме, екінші исеме яз келді. Амол айыз герачқа бағышланған. Төп исеме аның көтеріне бейді.
баласыны бейіп. Рахмет. Тағын бір құтышқа жер, ана есеме қанағатландырылмағандықтан кімің білен әсіл тәржіме етіленшік. Бар шындай Rolling Stones түркімен, аларда бар жер I can get no satisfaction, то бишь я не могу получить удовлетворение. И менімше бұл шолай оқ татар халқының зор проблемасы. Біз бірнешікті бірінсенен қанағат түгілгіл. Вот, и гуман ол бүтін дүния татар конгрессіне бағышлана. Барда сөзді елған, мұхарир садашқан, тұп-туры эфирда Арслан бике, һәм Арслан артығында айтсан шығарсан фәлсәфә. Бар нәрсе бик гади бар үгіт, насихат, яш қызлар аңламай, аяқ арасы милләт язмышы. Егетлер аңламай, аяқ арасы милләт язмышы. Егетлер аңламай, аяқ арасы милләт язмышы. Егетлер аңламай, қызлар аңламай, аяқ язмышы. Буринат қиялы. Башқасы керек мен. Қиялы. Башқасы керек мен. Ақша жетмей, ақша жетмей, тіләкемей, тіләкемей. Ақша жетмей, ақша жетмей, тіләкемей, тіләкемей. Қанағат ләндіріл мәғінлік дән. Қанағат ләндіріл мәғінлік дән. Қанағат ләндіріл мәғінлік дән. Қанағат ләндіріл мәғінлік Буринат қиялы. Башқасы керек мен. Буринат қиялы. Башқасы керек мен. Sabit Allah üzünə səbit həm vara Yanaqlarga Көрінмей Başa indi də көрінмей Керем Аны қадірләп барlar Қайда тоқтар Йоқлар Кетсін жіпшар Мұзар
başlatır Kayda tutar Yıklar Gitsen çok şar Manzar Kimge başı Bolar Leyla Kına boyu güler Tırmaşı Usta bu şaharda Dostlarına